Шуның өчен бу катлаулы мәсьәлә булса, без аны җанисәп алдында гына итмәскә тиеш. Җанисәп үтә дә китә, безгә яшәргә кирәк башкорт белән татар. Ну, аның Башкортстанның тарихын инде бик катлаулы беләсез, анда татар җирләре Башкортстан территориясендә, ә башкортлар үзләрен күтәрәсе килә инде. Ә без татар үзебезнең як. Шуның өчен мин һәрвакыт әйтәм, башкорт белән көрәшнең бер файдасы юк, неэффективный дип әйтәм русча әйткәндә. Безгә кирәк татарның ролен күтәрергә, Башкортстанда һәм башка регионнар татар телен сакларга, гореф-гадәтләрне, безнең психологияне күбрәк, дәүләтчелек психологиясе. Халык бит омтылып көтеп тора Казаннан ярдәм. Без күбрәк булырга тиеш регионнарда. Менә мин беренче Васил Гаязович Шәһразиев һәм безнең конгресс җитәкчеләре һәм Миннеханов Рөстәм Нургалиевич үзе дә актив регионнарда була, активларны җыялар, ләкин әле активта 50 проценты бик активный кешеләр бар. А 50 проценты болай йөрүчеләр дә бар алар арасында да. Ләкин алар бу эшне дә алып барырга кирәк, ләкин күбрәк безгә регионнарга барып, төбәкләргә барып, актив яңа кешеләрне табырга кирәк, аларны үзгәртеп торырга, ротация постоянно яң булырга тиеш һәрвакыт. Һәм без күбрәк мәктәптә булырга тиешбез, мәктәп укучылары белән очрашырга, тырышырга татар телен, ләкин сез беләсез, ЕГЭ аркылы һәм башка проблема булу әкренләп руслашу бара. Шул проблема булмас өчен без анда барып мәктәпләрне күтәрергә тиешбез, халык укытучылар белән сөйләшергә тиешбез. Күбрәк мөмкинчелек булса, монда укып беткән кызлар, егетләрне анда кайтарырга. Менә мин Чиләбе өлкәсе һәм Курган өлкәсе Раиф мөфти белән күрешкәндә Ринат хәзрәт белән ул әйтте, Казандай пылесос шикелле безнең яхшы егетләрне тартып ала, но кайтмыйлар күбесе. Ул проблема бар. Бер ягынан яхшы, икенче ягынан бу проблема, бу фаҗига дип әйтергә була. Шуның өчен кадрлар проблемасы һәм телне өйрәнүчеләр, укытучылар юк. Элек 50-60 еллар Казаннан күп кеше барып, укытучылар, менә минем үземнең Сәрия апам Апаста туып үсә дә, гомер буе татар авылында яшәде, Чиләбе өлкәсендә. Һәм матур итеп кенә эшләрне алып бардылар. Менә бу җитми. Шуның өчен икенчедән без барып халык белән очрашып клубларда проблемаларны күтәрергә тиеш, артистлар килергә тиеш, мәгърифәтчеләр, төбәкчеләр, укытучылар барырга тиеш. Шунда сөйләү сөйләп без күрсәтергә, видеофильмнар күрсәтергә, видеопрограммалар болай. Сез аларның барысын да күрсәткәнсездер ич. Без эшне алып бардык. Безнең менә җырларга да тиешсез, биергә дә халык белән якынрак. Менә халык көтә бездән, сусаган Казанга. И өченчесе бу библиотекалар белән эшләргә, күбрәк китап. Менә без 3000 ярым китап таратып йөрдек. Ул чынлап та рәхмәт моның өчен Бөтендөнья татар конгрессы һәм безнең дәүләткә мондый китапларны чыгару. Ләкин әле без менә җирле караганда, мин әле Чиләбе өлкәсендә булганда, Коншак районында мәсәлән, менә халык үзе дә чыгарып бара. Менә мәсәлән Түбән авылда Венера апа инде үлеп киткән, ул менә книга памяти дип әйтә, мондый шундый китаплар авылда чыгарып, ай бик матур. Һәм менә бер ханым монда чыгарган рус телендә Женщина и война Дәүлетбаева Минсылу Хәбибовна, менә мондый матур китаплар үзләре. Менә әле Рафик абый Габбасович Каримов Кунашакрский район история современная мондай китаплар. Менә Троицкида безнең бик матур Рауф абый эшли. Гизатуллин ул менә һәрвакыт мәгърифәт, Троицк турында, анда бөек кешеләр турында, Яушевлар һәм башка. Менә от солдатских школ до классических гимназий мондый матур. Менә әле күптән түгел безнең татарлар катнашкан Чиләбедә чыкты Моя малая родина дигәндә бу книга для чтения по краеведению. Монда татарлар да кергән, бик менә шундый китапларны чыгару. Мин менә монда күп нәрсәне әйтәсем килә. Без әле күпне менә әле Свердлов өлкәсенә барып, без матур итеп беренчедән Дуслык паркында матур итеп куйдык. Василь Гаевич Шахразев үзе катнашты һәм делегация Татарстаннан, анда җитәкчеләр Свердлов өлкәсенең без куйдык Муса Җәлилгә һәйкәл. Бу бик матур акт дип әйтәләм, чөнки без шәхесләр аркылы милләтнең шәхесләр эшли, шәхесләр аркылы милләтнең күп әле рус регионнарында дип әйтсәк тә, инде рус регионы дип инде ул тарихта дөрес түгел бер яктан. Ләкин хәзер шулай килеп чыкты, руслар күп яши. Алар әле татарларны аңлап бетмиләр, нинди татар. Кайсылар әйтә, татарлар мөгезле, мондый кечкенә халык, дөрес түгел. Алар безне менә шәхесләрне күреп, безне күреп, алар башкача карый башлыйлар. Менә Серов шәһәрендә без балалар китапханәсенә тапшырдык бюст шул Муса Җәлилнең. Муса Җәлил анда 32 елда булган берничә көн, шәһәрне өйрәнгән. Надеждинский шәһәр дип әйтелгән Серов Бөек Ватан сугышының летчигы, очучысы. Менә безнең анда очрашу булганда мәктәптә бик матур гына халык белән сөйләштек, китапханада гафу итегез. Шуннан соң инде безнең түгәрәк өстәл булды, без анда катнаштык, төрле проблеманы күтәрдек. Менә Михаил Валерьевич Черепанов һәм Газизянова Сания Мансуровна, ул бөек ватанчылар, мәсәлән, Курмашның үзе, ул туганы үзе Сания. Һәм алар күтәреп чыга җәлилчеләрнең менә роле, ничек алар, ничек батырлык булганнар. Ничек менә аларны үрнәк алып, без Свердловский шәһәрендә, Екатеринбургта халык хуҗалык институтында үткәрдек түгәрәк өстәл. Уралда яшәүче татарларның Бөек Ватанның җиңүенә өлеше дигән бер түгәрәк өстәл булды һәм безнең Оренбургтан килде артистлар татар драма театрында бик матур Җәлилнең һәм җәлилчеләрнең биографиясен, батырчылыгын күрсәттеләр. Менә мондый актлар булу бик зур. Менә шушы түгәрәк өстәлләр, Альберт әфәнде, гомумән безнең арадагы дуслыкны ныгыту өчен менә без инде туганнар түгел диярлек дәрәҗәгә җиткән икән инде ике халык әйме шушы бигрәк тә җан исәп алу вакытында һәм узган елларда безнең анда йөз меңләгән халкыбыз милләтебез юкка чыккан икән әйме татар һәм башка халык башкорт инде артып киткән икән монда уйланырга зур сәбәп бар әйме менә бүгенге көндә җан исәп алу мәсьәләсе бара менә түгәрәк өстәлләрдә Башкортстанда бу мәсьәлә турыдан-туры тикшерелдеме менә Башкортстанда без инде күп булабыз безнең делегацияләрдә. Может, безнең эффективность әзрәктер. Бер яктан югарыдан кысу, икенчедән халык бераз куркыбрак. Кемнәр кыса соң анда? Менә ну, шушы дәүләт дәүләт системасы күренә анда бар. Административ аппарат. Административ аппаратында бар инде. Алар сезгә галимнәргә менә ничек итеп аяк чалалар? Мин белмим, миңа чалганнары юк. Мин бик матур итеп керәм. Мин зур төркемнәр белән йөрмим. Кечкенә археология һәйкәлләрен дә өйрәндем. Кабер ташларын да кемдер әйтә, кемдер Алар, может быть, үзләре пиар эшлиләр дип безгә начар. Сезгә шәхсән инде болар кагылмады булып чыга. Миңа проблема булган юк. Менә мин барып кайттым, Фәнир абый Галимов белән әле Төмәнәктә үткәрдек. Без 8 район кешеләрен җыйдык. Төбәкчеләр күбесе булды. Без матур гына сөйләштек. Яңа чыккан китапларны тәкъдим иттек. Мин әле Уфада үзем дә үткәрдем яз көне. Матур гына форум туктатмадылар бит. Менә дигән үтте. Кемгәдер охшап бетмәде Казаннан. Әйттеләр, сезнең форумыгыз бик тыныч үткәч, бу начар форум дип әйттеләр безгә. Мин алай дип әйтмим. Шуннан соң менә Башкортстанда безнең бу очрашу кайтканда без махсус башкорт җитәкчеләренә кереп чыктык. Марс әфәнде Салават, ул районның главасы инде, һәм аның урыны урынбасары Марат белән бик очрашу булды һәм гади башкортлар белән сөйләштек. Салават музеен өйрәнеп чыктык, ничек безнең Нурулла Гариф мәсәлән аларга методик ярдәм дә күрсәтте. Салават музеенда материаллар җитми әле. Ул әйтте, менә безнең татар полковникларын караганда Пугачев сугышы вакытында анда 19 татар булган, сездә күбрәк дип язалар башка башкортларны. Башкортлар дүрт булган дип әйтте. Ләкин без әле Татарстанда моңа игътибар итеп өйрәнмибез бу проблема. Сез игътибар итеп, чөнки сезнең Салаватыгыз бер генә кеше зур булгач шул инде, шуны тырышабыз. Ул кадерлерәк инде. Әйе, кадерлерәк. Чөнки чынлап та башкортстанлылар бер яктан даже безнең татарларны башкорт дип язсалар да, ләкин аларга игътибар итеп аларны күтәрәләр дә. Без кайсы вакытта онытабыз, безнең шәхесләр бик күп. Ә без әле шәхесләргә игътибар иткән юк. Менә шуның өчен мин конференцияләр үткәрәм. Алар менә шулай күтәрә-күтәрә безнең шәхесләрне бөтенләй дә күтәреп бетермәсәләр, үзләренә китмәсәләр. Алар беркая китмиләр, алар калачак, бар татар булып калачак. Менә Салаватның да каны бар татар анда, анысы башка сораулар. Әйдә, бездә күтәрергә кирәк алайса, шулай бит? Күтәрергә кирәк. Чөнки без татарстанлылар әле бераз безнең галимнәр дә дөресен әйткәндә мин коллегалар белән сөйләшәм, чакырам. Өч көнгә еракка бармыйлар. 400 километр алар өчен бик ерак. Мин менә әле төркем белән барып 5000 якынга километрга барып кайттык. Төбәкчеләр безнең түземлерәк, алар инде гадирәк. Сабыррак булып Статуслары бик кечкенә булгач инде мин доктор түгел, мин заслуженный народный артист түгел, алар инде попроще боларга карыйлар төп нәрсәне. Шуның өчен мин үзем дә инде үземнең статусларым булса да, ләкин мин юлда йөреп өйрәнгән археолог буларак, шуның өчен татарга менә татарны ярату өчен авылга барырга кирәк. Һәм шәһәрдә менә бер яктан миңа кайсылары тәнкыйтьчеләр әйтәләр, син менә авылда авыл дип әйтәсең. Ну, авыл безнең авылда бит. Ну, шәһәргә дә барабыз. Менә Троиц шәһәре бит ул җылы шәһәр, татар шәһәре, анда Тукай да булган. Анда рус анда мәдрәсәләр дә бар. Мәсәлән, әйтеп китәргә кирәк, әлдә менә хәзер Раиф әфәнде белән хәзрәт белән сөйләшкәндә Троицкида без матур итеп кенә нинди проблемалар бар икән. Менә, мәсәлән, мәдрәсә Расулияны беләсез инде. Анда бик матур итеп әлдә әле кадрлар укыталар, татар телен өйрәтәләр, динне өйрәтәләр. Әлдә шул система бара. Ел саен Расулевский чтениедә үткәрелгән конференцияләр бара. Менә мондый нәрсәләрне китаплар чыгып тора. Ул бит регионнар белән менә авылларны караганда мин менә потом менә нәрсә әйтәсем килә. Әле генә барып кайттык Шадринскийга. Шадринский ул вакытында татарның бер зур нәрсәсе булган. Үземнең менә үзе Багарәктә минем туып үскән беренче мәктәпне күтәрүче Камалов Җамалетдин Сираҗетдин минем үзенең әниемнең әтисе. Ул 36 елда репрессиягә эләккән. 6 ноябрьдә атканнар. Ул беренче татар мәктәбен күтәреп чыгарган. Һәр мәктәпкә 100 ел була. Без аны программага кертеп, менә конференция үткәреп. Шуны әйтергә кирәк, безнең шәхесләрне күтәрү, аларга һәйкәлләр кую. Менә без күптән түгел менә Омски өлкәсендә булганда, Тара шәһәрендә булды. Кемдер әйтте, нигә Тарада үткәрәсез? Анда бит татар авыллары бар, ләкин татарлар күренми. Музейларда, китапханаларда без Шуның өчен бардык та, татарны уяту өчен, татарны күтәрү өчен. Хәзер безгә 24 авылдан хатлар килә башлады. Э, мондый тәкъдим дә бар. Менә конгресска чыктылар, безгә дә Җәлил һәйкәлен куегыз. Кемдер әйтте, Ибраһимны куярга кирәк дип. Э, анда Абдурашид Ибрагимов. Ул дөрес, но Ибрагимовка аны кую җиңел түгел, чөнки ул читтә яшәгән, үзегез беләсез инде, аны башкача уйларга мөмкин бу хәзерге Россия дәүләтендә. Ләкин Җәлил э, бу Советлар Союзы герое булгач, Ленин премиясенең лауреаты булгач һәм атаклы язучы булгач, аны вакытында э, Германия җитәкчеләре дә игътибар иткәннәр безгә безнең милләтне э, Советлар Союзына каршы итү өчен. Бунда да хәзер ул атаклы кеше, аны без тарихын беләбез, аны Менә караганда Муса Җәлил шикелле кешеләрне күтәрү, Тукай шикелле кешеләрне, Ахмеров менә Чиләбедә өч һәйкәл куйдылар. Безнең бик матур итеп Әстерханда бу эшләр бара. Хәр Свердловскийда китте. Омскийда моны күтәрсәк. Без бит һәрвакыт, мәсәлән, руслар һәйкәл куялар Ермакка, Иван Грозныйга, аны шунда сөйлибез дә сөйлибез. Аларны котырту гына була бу. Без үзебезнең үрнәк итеп, үзебезнең куярга тиешбез. Бәлки, Альберт әфәнде, менә сез җитәкчеләр белән сөйләштек дидегез ә, Башкортстанда, башка төбәкләрдә. Бәлки менә безнең телебездә татар телендә әйтәләр бит инде. Юаш булсаң, ничек диләр, изәрләр, усал булсаң, асарлар. Һәм инде гомумән юаш булсаң, сине бөтенләй аяк сөртәрләр диләр. Бәлки катгыйрак әйтергәдер, менә алар белән конкретрак сөйләшергәдер, уйнап, җырлап, биеп йөрү, очрашулар бер хәл инде ул, әйеме, ләкин менә конкрет ниндидер килешүгә килергә кирәктер, бигрәк тә җан исәп алдыннан. Сез ничек уйлыйсыз менә? Республиканың республиканың җитәкчеләре утырып сөйләшергә тиешләр беренчедән. Анысы һәм зур э, безнең э, әдәбият э, литераторлар безнең утырып бергә сөйләшергә тиешләр, галимнәр бергә утырып сөйләшергә. Ләкин безнең мондый зур элемтәләр юк, шуның өчен дә и күбрәк тә китаплар чыгару менә китте. Хәзер менә әле безнең төбәкчеләр, Башкортстанның төбәкчеләре тәкъдиме буенча Шәйгабетдин Мәрҗани институты китап чыгарды. Уфа өязе татарлары дигән. Ул бер генә әле чыккан шундый китап. Аны галимнәр эшләргә тиеш, аны моны бит төбәкчеләр уйлап чыгарды. Шуннан соң менә безнең Казан өязе турында нигә чыкмый безнең? Башка менә Хлынов ягында Пермь, Шадринск уезды, Пермь губерниясе, Оренбург губерниясе, андый эшләр бөтен күп әле. Менә шулай итеп эзли башласак, татарларның исемнәре чыга башлый. Без менә архивларны өйрәнгәндә, безнең, менә үзегез карагыз, архивларда безнең ревизияләр материалларын караганда, мәсәлән, беренче, өченче ревизия ул Мәскәүдә саклана, дүртенче Петербургта, биш, алты Уфада. Без шуңа таянып, күбебез китап Уфага якын булгач, ә теге материаллар берсе дә өйрәнеп бетерелмәгән. Шуның өчен менә бу безнең төркемнең баруы Шадринск районына һәм Шадринск шәһәренә татарлар белән очрашу, Свердлов өлкәсенең Пышмада, Югары Пышмада, Первомайский поселогында очрашу инде бистәдә, Серов шәһәрендә бик анда безнең бик матур чаралар үтте. Милли җыен дип әйтелде анда. Шуннан соң инде Екатеринбургның үзендә, Чиләбе өлкәсенең үзенең Чиләбе шәһәрендә. Ярты тарафны, ярты дөньяны иңләп кайткансыз, әйме, Альберт әфәнде. Безгә дигән вакыт тәмамланды.